Югары Ослан районы Буш Маркваш бистәсенең урманлы урамында урнашкан йортта яшәүчеләр фатирсыз калырга мөмкин. Шунда ки 2011 елда аларның барак тибындагы йортын сүткәннәр иске фатир хуҗаларын яңа йортка күчерәләр. Аны дәүләт торак фонды төзи. Милекчеләр белән социаль ипотека килешүе төзелгән, түләү графигы да билгеләнгән. Хәзер фатир хуҗалары бу килешү турында белмәвен әйтә. Яңасын искесе урынына биргәннәр дип уйлаганнар имеш. 12 ел эчендә кайберләрнең бурычы $1,5 миллион сумга җиткән. Фатир мәсьәләсенә Алия Хайретдинова ачыклык кертергә тырышты. Здесь вот была улица Центральная, здесь находился дом номер 10. В этом доме жила моя свекровь Измайлова Тамара Михайловна. Она проживала в этом доме, который не был признан аварийным. Үйләре күптән сүтелгән булса да, бурычлары артканнан арта. Барак йортта яшәгән фатир хуҗасы Тамара Измайлова моннан 3 ел элек бакыйлыкка күчкән. Хәзер аның җыелган әҗәтләре өчен улы һәм килене җавап тота. Баракны 2011 елда сүттеләр ди килене Наталья. Шул вакытта Тамара Измайлова яңа бер бүлмәле фатирга күченә. Подписала, вот ей дали, что дома была одна. Подписала. Можно сказать, не глядя. Кулына нәрсә тоттырганнар шуңа имзасын куйган инде ул. Социаль ипотека килешүе дип белмәгән. Без янында булмадык, киңәшләшеп эшләнгән хәл түгел. Күптән түгел судтан хат килеп төште. Имеш аның социаль ипотека буенча 1,3 миллион бурычы җыелган. Түләүләр графикада кулыбызда бернинди документ та юк. Кайчанга кадәр түләргә икәнен белмибез. Что вот с такого года, по такой год мы должны поплатить такую сумму вносить. Вот не было такого документа. Тамара Измайлова график буенча түләмәгән булып чыга. Килененең сүзләренә караганда, ул социаль ипотека килешүенә кул куйганын белми дә калган. 2 елдан соң дәүләт торак фонды бурычлы милекче белән фатирны найм шартларына күчерү турында өстәмә килешү төзи. Айына пенсионер фондка 300 сум тирәсе акча түләргә тиеш була. Бу килешү 5 елга төзелгән. Шуннан соң аны озайтмаганнар. Шул рәвешле 2015 елда социаль ипотека килешүе яңадан үз көченә керә. Аның белән Тамара Измайлованың бурычы да кабат арта башлый. Хәзер ул 1,3 миллион сум. Указанный дом, тут по улице Центральная, дом 10, в рамках республиканских адресных программ по переселению граждан из аварийного жилищного фонда не расселялся. Баракны кем сүткән дә, анда яшәүчеләрне яңа фатирларга кем күчергән. 2011 елда җир белән тигезләнгән йорт әле дә кадастр карталарында исәпләнә. Төзелеш министрлыгында яңа йортка күчүчеләр булмады дип җавап бирәләр. Дом юридически существует, но юридик яктан караганда йорт әле дә бар дип исәпләнә. Бу хакта хәтта төзелеш министрлыгыннан хат алдык. Йорт авария хәлендә түгел, аннан беркемне дә күчермәделәр дип җавап бирделәр. Әмма аны сүткәннәр йорт торган җирдә бушлык. Милекчеләр исә фатирсыз калды. Иске булса да үзләренә киеде. Оказались без своей собственности. Ул вакытта бараклардан 17 кешене күчергәннәр. Социаль ипотека килешүе турында белми калганнар да булган. Ну, конечно, сөендек. То, что безгә шулай и салдылар инде. Менә шулай без күчтек. Без укымыйча подписать итеп, оказывается, анда даже на выкуп та язылган соципотека. И шулай. Беркем дә укымыйча без ничек шунда беркем дә әйтмәде. Менә минем квартирага хәзер түләргә әйттеләр. Больше 1,5 миллиона. Когда дом снесли, Тамара Михайловна. Тамара Михайловнаның фатирын сүткәч, аңа 1 сум компенсация түләмәгәннәр. Кайбер кешеләргә ниндидер сумма бирелгән, аңа юк. Бездә моны раслаучы документ та бар. Анда 0 сум дип язылган. Ни өчен авария хәлендә булмаган йортны сүткәннәр? Ни сәбәпле барак хуҗаларының тораклары бәяләнмәгән? Шушы сораулар белән біз Югары Ослан районы башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек. В 2011 году при благоустройстве пустых Маркваш 2011 елда Буш Маркваш бистәсендә 8 күп фатирлы иске барак бар иде. Рәсми рәвештә алар авария хәлендә дип танылмаган булса да, республика җитәкчелеге әлеге 8 баракны сүтеп, анда яшәүче кешеләрне яңа йортка күчерү, территорияны төзекләндерү турында карар кабул итте. Шул рәвешле бараклар сүтелә, яңа йорт салына. Милекчеләр белән дәүләт торак фонды 2 яклы килешү төзеде. Иске фатирларны фонд сатып алды, акчалар социаль ипотека килешүе төзегәндә беренчел кертем буларак кулланыла. Дәүләт торак фондында проблема турында беләләр. Мәсәлән, Тамара Измайлова социаль ипотека килешүе буенча түли алмагач, аны найм шартларына күчергәннәр. Бу карарны кабул итәр өчен зур комиссия җыела. Дәүләт торак фонды белгечләре булган бурычлар турында хәбәр итеп торабыз дип ышандырдылар. Әмма Буш Маркваш бистәсеннән графикны үзгәртергә теләүчеләр булмаган. Информация о задолженности
Бурыч турындагы мәгълүмат социаль ипотека алучыларның шәхси кабинетларында һәм Татарстан дәүләт хезмәтләре порталында чыгыла. Моннан тыш телефоннарга SMS хәбәрләр җибәреп торабыз. Фатир өчен озак түләмәгән гаиләләргә без әлбәттә дәгъва белдерәбез. Моңа да игътибар итмиләр икән, судка мөрәҗәгать итәбез. Ә инде мәхкәмә карары нигезендә бурычлы гаилә фатирсыз да кала ала. Хәзер Тамара Измайлованың варислары һәм тагын берничә бурычлы кешенең эшен суд карый. Аларның әҗәте миллион сумнан артып киткән. Суд нинди карар кабул итәр? Бурычын каплый алмаганнар фатирсыз калырмы? Без күзәтеп барачакбыз. Югары Услан районыннан Алия Хәйретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.